Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах Раббул Изза безне Кур'ан-ил Каримдә фикерләргә чакыра. Хәтта Аллаһу Субханаху ва Тааля Кур'анда безгә сораулар да бирә. Әйтик, мәсәлән, Ал-Вакига сурәсендә Аллаһ Тәала безгә сорау бирә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Афараәйтумул маа аллази ташрабун? Аантум анзалтумуһу минал музни ам нахнул мунзилун? Аллаһ Тәала әйтә: "Эчә торган суга ди, сезнең ихтибар иткәнегез бармы ди? Сезме аны күктән җиргә төшерәсез ди?" Аллаһ Тәала әйтә: "Я Иса, безме аны күктән җиргә төшерәбез ди." Аллаһ Тәала әйтә: "Без аны ди болытлардан ди, шушы яңгырны, суны чыгарып ди, җиргә җибәрәбез ди." Һәм җирдә хайваннарга кирәк су, үсемлекләргә кирәк су, безгә дә сезнең белән кирәк су. Бу нигъмәтне яратучы Аллаһу Субханаху ва Тааля